Хәерле көн. Яңа исем иҗат лабораториясе кысаларындагы мастер-классыбызның чираттагысын башлыйбыз. Бүген ул безнең татар әдәбиятының классик язучысы прозаик Шәриф Камал иҗатында багышланачак. Бигрәк тә аның Буранда хикәясен нигез итеп алырбыз. Һәрбер язучы әдәбиятны үзенең иҗаты белән, үзенең яңа тема алып керүе, яңа идея бирүе, яңа сюжетлар, яңа образлар системасы, яңа детальләр алып килүе белән баета. Һәр язучы үзенең иҗаты белән аны үстерә, үзенә кадәрге булган әдәбияттан таянып, этәргеч алып китеп, аңа үзеннән яңалык алып килә. Шәриф Камал да менә шундый авторларның берсе була. Моңа кадәр 20нче йөз башына кадәр безнең татар әдәбияты башлыча шәрык әдәбияты традицияларына нигезләнгән иде. 19нчы гасыр ахырында һәм 20нче гасыр башында безнең әдәбиятта рус мәдәнияте һәм төрек мәдәнияте аша Европа мәдәниятенең традициялары килеп кушылды һәм үзенчәлекле шундый синтез барлыкка килде. Шәриф Камал иҗаты да менә шундый бер синтезның нәтиҗәсе буларак, яңа новатор язучы буларак ул әдәбиятка үзеннән шундый зур өлеш кертте. Шәриф Камалның профессионаллыгы һәм шунда да иде. Ул үзе яшәгән дәвернең, вакытның, чорның рухын тоеп иҗат итә белде. Ни өчен шулай дип әйтәм соң мин? Шәриф Камал әдәбиятка модернистик алымнарны беренче әсәрләре белән кыю рәвештә алып кергән авторларның берсе. Шәриф Камал 1884 елда туган һәм аның иҗатта Европа әдәбиятында тагын бер игезәге бар дип саныйм мин үземчә. Шундый бер нәтиҗәләргә килдем. Ул да булса Ирланд язучысы Джеймс Джойс 1882 елда Дублинда туган. Һәм менә алар икесе дә бер үк вакытта шундый кыска гына хикәяләр бирә башлыйлар әдәбиятка. Джеймс Джойс үзе дублинсы хикәяләр шундый җыентык тупланмасын бирә. Шәриф Камал шахталарда, балыкчылык промыслларында эшләп кайтканнан соң 1909 елда беренче Уяну хикәясе белән модернистик алымнар белән баетылган әсәрләр алып килә татар әдәбиятына. Аларның икесенең дә иҗатларында шундый охшашлык бар, ул да булса модернистик, импрессионистик алымнар. Джеймс Джойс ирландларга шушы дублинсы хикәяләрендәге аларның Ирланд кешеләренең үзләренең көзгедәге кебек йөзләрен күрсәтсә, Шәриф Камал да татар кешеләренә нәкъ шундый ук психологик портретларын күрсәтә башлый татар кешеләренә. Шәриф Камалның беренче хикәяләрендә үк шундый кешеләр, алар мәхәллә кешеләре. Ул иң беренче татар кешеләренең мәхәллә булып яшәүләренә һәм алардагы гади кешеләргә игътибар итә башлый. Аның төп геройлары гап-гади мәхәллә кешеләре. Уяну әсәрендә дә шулай, шулай ук Буранда хикәясендә дә ул шәһәр читендә булсынмы, бер гетто булып яшәүче, аерым мәхәлләдә яшәүче татар кешеләренең үзенә бер характеристикасын бирә. Мәсәлән, шушы Буранда хикәясен алыйк. Буранда хикәясе 1909 елда иҗат ителә һәм шул ук елны басылып та чыга. Көчле позицияга Шәриф Камал Буранда дигән исем чыгара һәм безне ул шунда ук үзенә бер атмосферага көйләп куя. Буранда нәрсә, нинди вакыйга була икән? Һәм беренче җөмләгә дә килик, яшь бала елый иде дип башлап җибәрә ул үзенең хикәясен. Ул инде безнең үзенә күрә бер атмосфера Буранда исеме белән тудырган иде. Кышкы, салкын, җилле көнне, ул вакытта бит әле кышкы Буранда бик якты да булмый, караңгылык хөкем сөрә. Монда өстәвенә яшь бала җылый. Бу атмосфера үзенә үк бер шом тудыра, ниндидер язучы укучысын көйләп куя билгеле бер атмосферага. Тышта җил, буран, дөньяның астын өскә китерерлек булып кузгалган дулый, лапас һәм морҗаларда әллә нинди моңлы җырлар җырлана иде. Хикәя структурасы менә шушындый җөмлә белән башланып китә. Һәм яшь бала елый иде дип, гадәттә хикәя ничек башланса, бер төрле башланса, аның
дупликациясы була хикәя структурасында. Дупликация ул кабатлау дигән сүз, ягъни менә бу беренче өлештә башланган хикәянең башламында бирелгән абзац, ул гадәттә шундый ук мәгънә ахырдан тагын бер кабатланырга мөмкин хикәядә. Менә без "Буранда" хикәясендә аның тагын кабатлануын күрербез. Ләкин дупликация аның кабатланганда мәгънәсе була. Ул мәгънә я 180 градуска икенче төрле итеп кабатлана, яки инде андагы хис, фикер күпмедер дәрәҗәдә градация белән бирелә. Аннары соң инде хикәя циклик схема буенча дәвам итә. Беренче абзац, беренче кызыл юлда бирелгән, беренче өлештә бирелгән фикер яки ул хис, ул икенче циклик схема буенча үсә, үзгәрә бара. Без инде монда Мостафа исемле гап-гади солдаттан кайтып килүче, шактый инде яше дә булган бер татар кешесен күрәбез. Автор аның характеристикасын, психологик портретін сурәтләгәндә, аның да күңелендә ниндидер гасабыйлык барлыгына ишарә итә. Урамда да шундый бер төрле гасабый һава торышы һәм өйдә яшь бала елый һәм шулай ук Мостафаның да күңеле тыныч түгел. Безгә автор менә шундый бер-бер артлы өсте-өстенә атмосфераны, тагын да импрессионистик буяуларны куертып бирә. Мостафа үзенең иптәшендә куна. Һәм икенче өлештә, инде икенче циклик схемада Мостафа үзенең иптәше Хөсәеннең хатыны Гайшә белән сөйләшеп ала. Сез, аналар, һәммәгез дә шулаймы? Дигән сорау бирә ул. Менә шушы җөмләсе белән Шәриф Камал татар әдәбиятына аналар турында яңа фикер алып килә. Аңа кадәр без ана образы, ана архетипына махсус багышланган нинди дә булса җөмләләр очратмый идек әдәбиятта. Монда инде Шәриф Камал нәкъ менә ана образына басым ясый. Ничек? Дип аңа җавап кайтара Гайшә. Бала өчен газапланасыз, дип әйтә аңа Мостафа. Һәм бераздан әмма бала усал, дип әйтеп куя. Моны автор юкка гына әйттерми Мостафа авызыннан. Гомумән, Шәриф Камалның хикәяләрендә бер генә сүз дә, бер генә җөмлә дә, бер генә деталь дә юкка гына бирелми. Аларның һәркайсының үз функциясе, үз бурычы, үз мәгънәсе бар. Һәм тагын бер тапкыр кабатлый, менә бая әйткән кабатлаулар, алар эштә дә, циклик схеманың эчендә дә кабатланырга мөмкиннәр. Ул тагын бер тапкыр бала усал дип кабатлап куя. Ягъни яшь бала турында усал дип әйтү, ул ничектер бераз укучыны сискәндереп тә куя. Яшь бала ул усал булганга еламыйдыр да бәлки. Һәм менә шушы рәвешле импрессионистик буяуларны Шәриф Камал куерта циклик схема белән безне тагын да менә шушы үзе тудырган Буранда хикәясенең атмосферасын тагын да куертып җибәрә. Алга таба инде иртә таң атканда урамга чыксалар, анда инде карга, кар дип каркылдый. Бу тагын да шом көчәйтүнең бер ысулы булып тора. Циклик схеманың өченчесендә шом тагын да көчәя. Һәм инде Мостафа безнең юлга чыга. Юл шулай ук татар әдәбиятында бик еш кулланыла торган мотив. Бу юл мотивы авыр булырга мөмкин. Һәм Шәриф Камал менә шушы авырлыкны Буранда уза торган авыр юлны тасвирлау өчен үзеннән тагын бик күп детальләр кертә. Ул да булса карт архетипын кертә. Мостафаны юлга озата баручы ул 60 яшьлек бабай. Һәм Мостафа аннан сорый: "Син юлны яхшы беләсеңдер бит?" ди. "Белергә беләм дә бит", ди. Ягъни аксакал архетипы ул инде тормышны күргән, тормыш тәҗрибәсе бар, модернистлар алар нинди дә булса вакыйганы тасвирлаганда аңа бер генә мәгънә салмыйлар. Алар аңа һәрвакыт нинди дә булса өстәмә мәгънә, ичке мәгънә бирәләр. Бу юлы да менә бу карт белән Мостафаның сөйләшүе арасында анда ниндидер символик мәгънә бар.
Бабай әйтә, белүен беләм дә бит, ди, ләкин буранда юлны югалту ихтималлыгын әйтә. Һәм менә шул коега бездән 4 чакрым дип әйтеп китә. Шәриф Камал бу саннарны да юктан гына кулланмый. Тагын әле 4 чакрымнан соң 20 чакрымлап артыгы белән барасы. Бу саннар соңыннан мәгънәсе, бу саннарны куллануның мәгънәсе соңрак ачыла. Мостафа 4 ел солдатта булган, аңа кадәр 20 ел буена ул әнисе янына кайтмаган. Һәм чөнки ул әнисе бала чагында алар әнисе белән аерылышканнар һәм аны әтисе әнисенә каршы һәрвакыт котыртып килгән һәм Мостафа әнисенә карата мәрхәмәтсез булган. Шушы вакытлардан бирле 24 ел буена Мостафа әнисен күрмәгән. Монда бабай әйтә, безнең барасы юл ул 4 чакрым һәм аннан соң тагын 20 чакрым ди. Шуннан алар юлга чыгалар. Әлбәттә, юл буранда, юлсызлыкта, ат белән барганда бик узак уза, бик авыр уза. Менә шул вакытта безгә менә бу юлның авырлыгын күрсәтү өчен Шәриф Камал үзенең тагын бер деталь кертеп җибәрә. Мостафаны ул шикмәнгә төрә. Шикмән шулай ук бик кызыклы деталь. Ул Шәриф Камал иҗатында өр-яңадан ачылып китә. Без моңа кадәр шикмән, шинель образын рус әдәбиятында күргәнебез бар иде. 1841 елда Николай Гоголь үзенең шинель әсәрен яза. Анда Акакий Акакиевич Башмачкин шинель белән бәйләп бирелә. Һәм 1898 елда Антон Чехов яза Человек в футляре хикәясен. 1898 елда анда Беликов шулай ук пәлтә киеп йөри, һәрвакыт үзе пәлтәдән йөри, урамга чыкканда галуштан чыга, зонт тотып чыга, аның пәкесе дә, зонты да һәрвакыт чехолга киертелгән була. Ягъни менә бу шикмәнгә төренү ул бәләкәй кеше архетипының шундый менә аерылгысыз бер атрибуты. Бездә дә менә бу мәхәллә кешеләре ул милли яссылыктан карасак, Шәриф Камал бәләкәй кеше архетипын биргәндә үзенең, аны һәрвакыт менә шушындай атрибутлар белән бирә. Ул шушындый ук шикмән образын без аның ата хикәясендә дә күргән идек. Һәм монда Мостафа шулай ук шикмәнгә төренеп бара атта. Шикмән ул үзенә күрә бер ана карыны. Ягъни бәләкәй кешенең ана карыныннан чыгасы килмәү теләген архетипик схема аша, менә шушындай схема аша бирә безгә Шәриф Камал. Мостафа шикмәнгә чорналган, уйлый. Ул кечкенә бала. Һәм менә шундый җөмләләр белән безгә шунда ук әйтеп тә бирә Шәриф Камал. Төш күрә, әллә нинди катлаулы һәм бик матур балалар белән уйный. Менә монда инде ул тагын ретардация дип атала ансы. Әдәби әсәрдә, хикәядә сюжетны әкренәйтү ысуллары булырга мөмкин. Пейзаж, портрет һәм шулай ук менә төш. Төш белән шушындай ретардация, сюжетны әкренәйтү алымын куллана Шәриф Камал. Һәм шушы бәләкәй кеше архетипын ачу өчен бу төшнең үзенең әһәмияте бар. Ягъни ул ретроспектива ясап, Мостафаның ни өчен изалануының сәбәбен ачып бирә безгә. Аның күңеле ни өчен гасабилана, менә шушы импрессионистик буяулар белән бигрәк тә куертыла. Һәм менә шунда ул әйтеп бирә, бабай белән сөйләшәләр. 4 ел күргәнең юк бит инде анаңны, ди. 4 кенә түгел, 20 ел дип төзәтеп куя Мостафа. Шушы рәвешле алар сөйләшә кайтып барып җитәләр, юлдан язмыйча. Ләкин безнең Мостафа үлем түшәгендә яткан анасының соңгы сулышын күрергә дә өлгерми кала. Менә шундый зур үкенеч белән Шәриф Камал үзенең хикәясен тәмамлап куя. Менә соңгы кабатлау дип әйткән идем бит, менә бу циклик схемалар дәвам итте. Безнең хикәядә шомлану, гасабилану, ниндидер теге
күңелнең киеренкелеге үстерелде, киеренке җәя кебек тартылды һәм ахыр чиктә финалда без ниндидер теге катарсис кичерә торган нәтиҗәгә килә алмадык. Мостафа әнисенең бәхиллеген алырга өлгермәде. Һәм менә ул кайтып җитте. Аны кайтканда да шундый ук картина каршы алды. Анда моңсу күзләре белән этләргә кадәр аңа карап торалар. Ягъни менә бу буяулар куертыла, үкенеч хисе соң чиккә тарттырыла. Һәм менә Мостафа килдем, ди әнисенә әйтә. Шәфкатьле анам, бер генә йөземә кара, анам, җаным, күзем, анам дип акырып елый. Әмма анасы илтифат итми иде. Ул гүя үпкәләгән иде. Ах, кәшки ул бер генә карасын. Ләкин ул инде карый алмый иде. Чөнки әлеге нечкә тармакның чыганакларына карап торган көенчә ошыннан ышкынып киткән иде. Тышта буран һаман дулый иде. Менә шушылай итеп хикәя тәмамлана. Ягъни безнең беренче җөмлә бала елый иде, ә монда акырып икенче бер бала, инде шактый олы яшькә җиткән бала, анасының бәхиллеген алып калмавы аның үкенечле иттереп акырып еларга мәҗбүр итә. Һәм тышта буран һаман дулый иде. Ни өчен бу җөмләне дә язып куя Шәриф Камал? Бу хиснең, бу үкенү хисенең мәңге бетәчәк түгеллегенә ишарә итә. Менә шундай итеп хикәядә һәрбер детальне, һәрбер сюжет борылышын, образлар системасының һәркайсы үз урынында икәнен ачыкладык Буранда хикәясенең. Ләкин шунысын әйтеп китәсем килә. Менә бу 1909 елда татар дөньясы буржуаз җәмгыятьтә яши әле ул вакытта модернистик дөнья. Бу вакытта Шәриф Камал нәкъ вакытына туры китереп шушындай классик әсәр иҗат иткән. Бүген мондый әсәрләрне иҗат итү мөмкинме соң? Әлбәттә мөмкин. Ләкин ул бүгенге чорның хис кичерешләренә җавап бирергә тиеш. Ул бүгенге чорга рефлексия булырга тиеш. Шул вакытта гына язучыны аны бүген дә укыячаклар һәм киләчәктә дә укыячаклар. Менә шундый кыска гына анализ белән без бүгенге мастер-классны, остаханәне төгәлләп куябыз һәм киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.